хәлләрдә яшәп ятасыз? Бүген бу сорауны без Ирактагы Актаныш районына юллыйбыз. Эңгелне апа, сез безне ишетәсезме? Әйбәт ишетәм, Назым. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Бикләнеп ятасызмы? Эшләп ятасызмы, кем әйтмешли? Дөрестән дә без инде илебез президенты, республикасы президенты указлары нигезендә максималь мөмкин кадәр бикләнеп ятырга тырышабыз. Чөнки район башлыгының иң беренче вазифасы шушы районда яшәгән кешенең иминлеген тәэмин итү, яшәешен тәэмин итү. Шул күзлектән бүген инде төп саклану чарасы булып, азрак итеп кешеләр арасында элемтәне булдырмау, контактларны булдырмау. Шул күзлектән инде без үзебездән торганын максималь сакларга тырышабыз. Ләкин инде Актаныш авыл хуҗалыгы районы бүген инде яза кырышлары вакыты, терлекчелектә бүген эшләрне туктатып булмай. Шулай булгач, максималь саклану чаралары кулланып, Актаныш районы игенчеләре бүген ешкан матур язгы кырышларын алып баралар һәм терлекчелектә дә бүген бик матур күрсәткечләр белән эшләп киләләр. Эңгелне апа, авыл халкы бит ул үзенчәлекле. Үз күзе белән күрмәсә, тотып карамаса, мин яшәгән авылда да әйтәләр, ул безнең авылга килмәячәк, ул юк андый авыру дип. Менә шундый аңлашылмаушылык белән очрашмыйсызмы урыннарда да? Ләкин инде Аллага шөкер, әле Актаныш районына килеп җитмәде, бер генә расланган очракта юк бүгенге көнгә. Ләкин без инде телевизорларны карайбыз, башка информация чыганакларыннан һәм үзебез инде даими рәвештә көн сайын иртән без җыелып, прокуратура, эчке эшләр бүлеге, Роспотребнадзор, хастахана баш врачы җыелып, райондагы хәлгә анализ ясыйбыз, һәм нәрсә эшләргә кирәк икәнен билгелибез, кемнәр кайткан читтән, кемнәр кергән, һәрберсенә барып анализ алып, шундый эш алып барабыз. Но иң мөһиме халык арасында аңлату эшләре алып барабыз. Дөрестән дә авыл халкының андыяның гадәте бар. Әле миңа килеп кермәгән бит, миңа килми дигән. Ләкин менә соңгы вакытларда телевизорлардан бик күп күрсәтү, шул Акта Европа илләрендәге хәтерләрне күрсәтү, ул теге бөтенләй җаны булмаган кешегә дә барып җитмәде дип әйтеп булмый. Шуңа күрә халык арасында инде күпмедер дәрәҗәдә аңлау бар. Вирус дип бит чәчмичә торып булмый, хайваннарны карамыйча торып булмый. Менә тагын бер төр категория кешеләребез бар, фермерлар. Сездә алар җитәрлек, ничә кеше алар сездә? Бүген көндә районда 65 крестьян фермер хуҗалыгы эшләп килә. Аның 22-се сөтчелек буенча, 5-се безнең кош ите җитештерү буенча, 9-ы безнең мөгезле эретерлек ите җитештерү буенча, калганнары игенчелек буенча шөгыльләнә. Менә алар җитештергән продукцияны сату проблемага әйләнмәсме? Чөнки без әйтеп килдек, моңарчы җитештергәнне сата да белергә кирәк дип. Менә бу карантин аларны шикләмәсме? Дөрес, әлбәттә, ул инде зур кыенлыклар тудыра, ләкин ул чаралардан, кыенлыклардан чыгарга тырышабыз. Беренчедән, әле без сөт продукциясе буенча андый проблема күренмәй. Аллага шөкер, сөендер әле бәяләрдә безнең шул дәрәҗәдә, обычный язга таба, җәйгә таба безнең сөт продукциясына бәяләр төшә торган иде. Бүгенге көндә дә бәяләр сөт продукциясына стабильне саклана, һәм заводлар бездән даими регуляр рәвештә килеп алалар. Ләкин мөгезле эретерлек ите буенча күпмедер кыенлыклар бар, чөнки бит безнең мәктәпләрне, балалар бакчаларын һәм бюджет сферасындагы оешма предприятиеләрне шулар хәл итә торган иде, тәэмин итә торганнары итләр белән. Алар белгәнчә бүген бит инде карантинда. Шул рәвешчә күпмедер күләмдә безгә ит продукциясын сату буенча проблемалар бар. Ләкин әйтеп киттем, мен кош белән шөгыльләнүче 5 фермер хуҗалыгы бар безнең. Алар инде шебиләр чыгаралар, 1 айлык, 2 айлык шебиләр саталар. Бусы инде оештырылды. Заявка нигезендә алар үзләре